Михаил Каспромов. Минем уйлауымча, ул чыгарган тәрҗеманның без татарларга бөтенләй бәйләнеше юк. Аның теле дә безнең телебезгә бөтенләй кире бер кырым теле. Мин Казанны тәхтипай һәм Казан арты татарларын шушы көнгә кадәр милләтен югалтмаган вә киләчәктә дә югалтмаячак төп халык дип саныйм. Милли әдәбиятыбызда фәкать шулар телендә генә, шулар рухында гына булуын телим. Мин гафу итегез, Гаяз әфәнде, сезнең дә ул сөйләү урынына сөйләүләрегезне, Мәҗит Гафуриның булмый урынына булмайларын тиркәйтмим агу. Барысы хак, безнең әдәби тел бер булырга тиеш. Исмәгыйль әфәнде төрек татар милләтенә сипи торган кешеләрнең гарәпкә икәнен сизде. Ул гарәпкә таба дип яңа бер илһам алды. Шуны аңлатыр өчен гәҗитә салга бөтен кешен куеп, тәрҗеманны алга чыгарды. Тәрҗеман инде ул ялгызы шапканда үз кыйрыгыннан да алда шапкан ат шикелле. Безнең дә күзебезгә гел алда төсле күренә иде. Ләкин шөкерләр булсын, хәзер инде мәйданга таң йылдызы, фикер, вакыт шикелле тагы да өлгер атлар төште. Без инде тәрҗеманны да алар скачкасына кушып карадык. Менә шунда инде кемнең алда, кемнең артта икәнен күрде. Я Аллах! Тукай ни әйтсә дә барбер тәрҗемән бабай тәрбиясендә үскән әби. Баягы дәвр барыбыз өчен дә тәҗрибә һәм гыйбрәт туплау дәвре иде. Һәр милләтнең башыннан үткән каләм сынау дәврен без дә үткәрдек. Хәзер инде каләмнәр сыналды. Безнең матбугат 4 мәртәбә кыстыргыч басмага кысылган шул. Военный центрлар, гражданский центрлар, миссионерлар, 4-нче мәртәбә үзебезнең шпионнар. Менә шул 4 агы белән агуланмаенча дөнья йөзен күрми бит безнең матбугат. Хәзерге милли матбугат авырлыклардан, газаплардан котылсын иде инде. Юлларында бер ак юллар гына булсын иде. Тонда Сибир, Казанда Ан, Кояш басмалары чыкты. Петербургта пойтахт Кояш туарга тора. Казанда тагы хукук вә хәйят башланыр дип сөйлиләр. Милли матбугатымыз салмак адымнар илә булса да алга таба атлауда дәвам итә. Нидер, Тукай әфәнде? Мин милли матбугатыбызга җиңел юл теләмим. Чөнки аның җиңел булмаячагын бик яхшы беләм. Җиңел юлдан бару зәгыйфь, мискиннәр өлеше. Бары тик сынаулар гына һәр кешенең, һәр милләтнең һәм әдәбият сәнгатенең никадәр көчле вә куәтле икәнен күрсәтә ала. Сез дә татар матбугатына озын гомер теләгез. Шул авырлыкларны җиңеп чыгарлык көч һәм куәт теләгез. Озын гомер теләгез. Валлаһи шулай. Тәрҗеман салган нигез ныклы булсын. Бүгенге милли матбугатыбыз нурлары киләчәктә якты утлар булып кабынсын. Вәссәлам! Хәерле кич, мөхтәрәм җәмәгать. Исәнмесез, әдәбият, сәнгать сөйләүче дуслар. Без бүген бирегә гаять мөһим вакыйга уңаеннан җыелдык. Татарстанның һәм бөтен татар халкының иң абруйлы, иң затлы журналларының берсе, данлыклы Казан утлары үзенең 100 еллык бәйрәмен билгеләп үтә. Татар матбугаты аннарча да булган билгеле. Шул исәптән калын журналларда Әл-Гаср Әл-Җадид, Вакыт, Шура, Ан бу исемлекне бик озак дәвам итәргә мөмкин. Әмма Казан утлары тарихын безнең юл журналыннан башлау гадәткә кергән. Бу басманың тәүге саны 1922 елның май аенда дөнья күргән. Һәм әйткәнебезчә, бу вакыйгага бүген түгел 100 ел тулды. Бәйрәм кичәге
Үзебезнең рәсми өлешен башлап җибәрер өчен сәхнә түренә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы Рәисе урынбасары, Татарстан Республикасы Президенты башындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе Марат Гудов улы Әхмәтовны чакырабыз. Бу җәһәтләр белдермәсе Татарстан Республикасы Дәүләт Советы исеменнән Казан утлары журналы коллективына бирелә. Иртәгә Биек Тукаебызның туган көне. Габдулла Тукаебызның туган телебезнең символы. Һәм без һәрберебез сезнең белән бүгенге бу чарада очрашу фонатларында сез кадерле шуның белән дә шуңа күрә сүзне кадерле дип башладым, мен сез телебез сагында торучылар. Һәм аны кадерләп, хөрмәтләп, onun edebi motorların nefislerini tanıp hem uğraşıp gelip şunu da yaşaydıran milletleşlerimiz. Bu şartta bizden basırlık tarihi bilen ilgili olan bugünkü jubiler jurnalımız da nakle televiz salonunda duruşu. 100 yıllık tarihli jurnal, demek bizden 100 yıllık ilimiz yazmışı diyen söz. Ne kadar edebi miras o jurnal başarılırken hem ulanı tutmuş yaşını vakitinde elektrip jiyip alıp basımına salıp üzerine okuşsuna jitkerine tırşıp yaşayan fidakar hizmet yılları. Şimdi üzerine tamamen açılıklı buluğu karamastan ruhi ihtiyacı içinde hem şu edebiyat bilen birge dindeş yaşayan milletleşlerimiz kirek bulganda, soğuş çırında da üzerine basmasını yuvaltmadan bu iskitmiş tarihi jurnal. Elbette rahmetlimiz ama bugünkü günüşünde çünkü bugünkü 90. yıllarda başlanan vaziyette de yine bir kurtarılma çabalar varlıkla kiloga karamastan üzerinin tüsün, yüzün, kıybulasını yuvaltmadan bu jurnal bugün de üzerinin yolunu tapkan hem bugün de bizim milletleşlerimizge, televizge, milli tradisiyalarga, edebiyatımızga, sanatımızga hizmet eder. Şuna göre İhlas Mündemlesi'nin barşağız isiminden indi siz barınızda bilgilerini hürmetlep bilgen bizden konaklarımız şu jurnalımızın ütkeni onun bugünkü hem onun ilgili işleri için ona bir hürmetlep rahmet ettiğim. Şimdi resmi ilişki etmiştik şu bizden televiz salonunda turuşu jubiler jurnalımızda Respublikamızdan Prezident Ruslan Nurvaliyevич'nin hem Respublikamızın Devlet Sovyeti Yetakçısı Farid Hayrullah Muhammadçı'nın rahmet hatları var. Hem bu bizden jurnalımızın yetakçısına Ruslan Nurvaliyev'in bir de yani kurgan yerimiz çalışmaydı. Hem ona birlikte yaptık. Şu bileklerine bizden bu icadi hem bilekleri kalıp kızla tapsırılan. Köp yıllık neticelik hizmeti hem nasıl bilen məlumat çaraların üstürge zor ülüş kürdüğü için TAP Media Aksionerlik Cemiyeti'nin Kozan Utlары jurnalı redaksiyası filialı kolektivına Tatarstan Respublikası Prezidenti Rəhmət xadı tapşırdılar. Tatarstan Respublikası Devlet Sovetinin Rəhmət xadı bilen belirlenir. Elbette Kazan Utlары bizden edebi jurnalımız olarak ona iştelikli, tamaşaçı kabul iterdeyi, hem tınlaytırgan, yaratıp okuytırgan, elbette yazmalar, şehirler, polis, hikaye, romanlar gerek. O romanlar yazı için bizden güçlü elitler, şairlerimiz gerek. O şairlerinin bu yazmaların bile tanışıp, onu kızıksınıp, yaratıp okusun için bizden milletimiz, Tatar halkımız gerek. Gelecekte de şu şılbırga kişilerine de şıltatlık getirmişler. Bar halkımız birden bulup, motor bulup, televizyonu, halkımızı yaratıp gelecekte de ilmi gününü sürdürüp yaşayacak. Jurnalımızda İhlas Müldem jubileye bilen, gelecekte de jubilekle hizmet etsin.
Kozanlarının yoxtası her vakit, her şırda Jihanның bek көп кыйткаларына барып җиткән. Тугандаш халыкларны татар әдәбияты белән таныштырган. Мөхаҗирлектә гомер сөргән милләттәшләребезгә җан азыгы булган. Чит илләрдә, чит төбәкләрдә яшәп иҗат итүче кардәш әдипләр бу көннәрдә республикабызның, халкыбызның, Казан утларының кадерле кунаклары. Алар шушы залда безнең белән бергә әйдәгез әле аларны алкышлабызыйк әле. Мархабай Ахматов, Кыргызстан Республикасы Алатау журналының баш мөхәррире, Кыргызстан Республикасының халык шагыйре. Илгар Түркулы, Азербайҗан Республикасының интеллектуаль хокук үзәге директоры, Бөтен дөнья төрки язучылар берлегенең киңәшмә әгъзасы, шагыйрь. Әскәр Кадуев, Кабарда-Балкар Республикасы Мәңгелек Тау журналының баш мөхәррире, Карачай Республикасының халык шагыйре. Сәйяр Камшыгы, Казакстан Республикасы Алтын Сака нәшриятының баш мөхәррире, шагыйрь. Гавриил Андросов, Саха Республикасы Чолбок журналының баш мөхәррире, шагыйрь. Айгиз Баймөхәммәтов, Башкортстан Республикасы Шоңгар журналының баш мөхәррире, язучы. Бәйгебезгә ян өстәгән өчен бик зур рәхмәт сезгә, кадерле дуслар. Алга таба да бергә булыйк, бердәм булыйк. Журнал оешу турында сөйләгәндә иң әүвәл күренекле әдип, галим, дәүләт һәм җәмәгать эшлеклесе Галимҗан Ибраһимовны искә төшерергә кирәк. 20-нче елларда вәзгыятьнең никадәр катлаулы булуына карамастан, ул үзенең абруе һәм саллы дәлилләре белән республика җитәкчелеген гыйльми-сәяси, әдәби-иҗтимагый журнал нәшриятәргә күндерә алган. Илнең хәрабәләрендә яткан вакыты. Иске дөнья җимерелеп ташланган, яңасы корылмаган әле. Кая барасы, ничек барасы, кайдан барасы? Тоташ томан эчендә чалынган нәзек нечкә сызыкка төртеп, бер төркем зыянлылар әнә безнең юл диләр. Безнең юл турыга. Исеменә күрә җисеме шул. Әлеге йомрак ибарәнең дөреслеккә никадәр туры килүен без Казан утлары тарихында аерым ачык күрә алабыз. Күрәсезме, шәрык ягын?
Тезлеп тұрған матур илләрен, бұрма-бұрма кеткен туғайларын, хәтфә кебек яшел җирләрен. Күрәсезме, эссез сахраларын, иксез, чиксез комлы чүлләрен, челтерәп кенә аккан чишмәләрен, көзге кебек тынык күлләрен. Күрәсезме, сулы урманнарны, башы күккә тигән тауларны, искә төшерә үткән заманнарны, арысландай көчле ялларны. Әнә шунда, биек таулар арасыннан, бұрғаланып күренә безнең юл. Киткән аның ұшы әллә кая, шактый ерак, байтак, озын юл. Бармы анда юл тапмаган, юл адашып калган мискиннәр, теләсәләр әгәр якты ак тормышны, тизрәк безнең юлга килсеннәр. Бергәләшеп үтеп безнең юлдан бер бәхетле илгә җитәрбез. Шунда гына һәммә дуслар белән рәхәтләнеп бәйрәм итәрбез. Эшли инде тимер куллы даһи эшчеләр. Айлар, еллар үтә, һаман шунда даңдым нидер эшлиләр. Төн уртасы эшче уйлап ята җир өстендә җәннәт төзергә. Көчле кулы белән табигатьнең барлык бугауларын өзәргә. Табигать та аңа баш игәндәй төн карасын вата, тарата, нурлар түгеп шунда, көлә-көлә күк читендә ашыгып таң ата. Алар эшли, күптән эшли инде, тимер куллы даһи эшчеләр. Айлар, еллар үтә, һаман шунда даңдым нидер эшлиләр. Яңа җәннәт җирдә төзелде дип, Җибрил күккә хәбәр китерде. Мәгърур патша, көчле күк алласы, әвәл көлде, соңыннан тилерде.
Безнең юл журналы да 1930 елда 2 müstakil журналга аерыла. Беренчесе Яңа Лиф, исеменнән күренгәнчә, 1000 еллык гарәп дөньясыннан ваз кичүнең прогрессив күренеш булуын раслау һәм пропагандалау рупорына әйләнә ул. Журналның икенче сыңары тагын да куркынычрак исем ала – Атака. Һөҗүм. Ни өчен һөҗүм? Кемгә каршы һөҗүм? Хәер, максат куйган кеше һәр вакыт эзләгәнен таба ул. Шунлы вакыйгалар чылбыры җидегә дип аталган уйдырма оешманы фаш итүдән башлана. Оештыручылары, дип яза Мөхәммәд Парсин, фабрикант улы Гадел Кутуй, сәүдәгәр улы Габдрахман Минский һәм динче милләтче шагыйрь Төхфәт Шәнәкәй. Бу оешмага әгъза булып Молла малае Нәқи Сәнбәр һәм мәгълүм Зыя Камалиның кияве Сәйфи Кудаш керәләр. Кызганам, койчак күрәм дә, гөл яңаклар йөзләрен, ул тамып торган илаһи карлыган күк күзләрен, ул чигәсен каплаган хуш чәчләрен, һәр төкләрен, ул гөнаһсыз гәүдәсен, ак кулларын, пак күкрәген, ник яралдың димешемнән күктән иңгән хур кебек, ник елыйсың аулак-аулак күзләреңнән нур түгеп, я сизәмсең алгы көндә шомлы хәлләр көткәнен, ул ефәктәй чәчләреңнең кан юарга үскәнен. Кемгә соң ләззәт синең тавышың, сәмави сүзләрең, кемгә соң нигъмәт гаҗәеп күз карашың, күзләрең, ник яралдың бу түбән чүплек эчендә син, чәчәк. Сизәмсең, син чәчәкне, нинди куллар чертәчәк. Афишада синең фамилияңны күргән саен, актык киеннәр безне җеп
Сиңа, синең бүлмәңә ашыгам. Бу кеше өчен мин тормыш турында җыр әзерләдем. Бу җыр минем башымда күптәннән йөрсә дә, көен таба алмыйча җырламый тора идем. Ләкин синең йомшак мөгалләмәң, зәңгәр күзләрен тутырып елмаеп каравың миңа көч бирделәр. Уйлаган җырымны көйгә салдылар. театрының әйдә қарышы актрисасы Алсу Фәйзуллина. Яңанив журналыда Яңанив үзе дә озын гомерле булмый. Озакламый бөтен төрки халыкларының алфавиты ашык-пошык урыс хәрефләренә алыштырыла. 1933 елда журнал яңадан атака белән берләштерелеп, Совет әдәбияты исемен ала. Төссез абстракт исем шулай. Әйе, мәслексез, таркау исем. 30 елларда Совет әдәбиятында басылган язмаларның исеменә күз йөгертеп узганда да җан эше белгерә. Халык дошманнарының һәм аларның калдыкларының йөзен ахырынача ачарга, Политик гамсызлыкны бетерергә, матур әдәбиятны дошман калдыкларыннан тазартырга, ни аяныч, репрессия тегермәне тулы куәткә эшли башлый. Уйнамый дулкын бәреп яр читләрен җил булмаса. Үсми хөрмәт аллары кыннарда, гәр нил булмаса. Таммый тамчы дәрьядан килгән болытлар булмаса. Кайдан алсын чишмәләр җан, әгәр илбруслар булмаса. Сайрамый былбыл, кунып сайрарга таллар булмаса.
Жырламый жыршы әгәр күгендә сандугачлар булмаса. Соң ничек бәйрәм сазын шалсын жыршы әгәр уйласа, бер генә яфракта ул кунган агачта булмаса. Бер генә яфракта язмыштан изелгән халкына һәр туганы ләхтенә сарылып өметсез ыңгыраша. Ни кирәк чапкын көрәш, салкын йөрәк башкасына, ил эчендә иң эчен кипкән сыныклар булмаса. Вайымсыз җил бәреп керде кырдан. Туздыра җил кибән түбәсен. Илә җилгә дәвер күпмегәдер тулы ирек биргән күрәсең. Кайлардасыз? Шундый җилле төндә кайлардасыз, газиз дусларым? Яңа яра сала йөрәкләргә илебезнең иске дошманы. Дине түгел, көне өчен генә яшәп илнең кайбер кибәге төтенли дә дөнгә сөйри бүген иң кадерле эре ирләрне. Ил йөрәген мәтән кичергәндә бәйрәм итә кемдер типтереп, дозорлыкны, гадел изге эшне явызлыкка сугым иттереп. Кояшка син йөрәк, йолдызларга бу ни хәл дип сорау бирәсең. Алар дәшми. Гамсызлыкның дәвер күпмегәдер бәйле кулын шишкән күрәсең. Елның 22 июнендә иртәнге сәгать 4-тә сугыш игълан итмичә фашист илбасарлары Совет иленә бәреп керә. Шәһәрләрне, авылларны утка тота, ялкын телләре күккә үрли. Шундый хәлгә тарыган халыкта уку, язу кайгысы калырлыкмы югыйсә, әмма тормыш
Biz uylaганнан катлаулырак да, гадирәк тә шул. Баксан, андый вакытта киресенчә, әдәби сүз дошманга каршы көрәшерлек көч, кайгы хәсрәттә юаныч, жан ярасына дәва булып әверелә икән. Совет әдәбияты бөек ватан сугышы елларында берүзлексез чыгып килә. Ул чакта журналның җаваплы мөхәррире булып торган Гази Ашшаф соңрак былай дип искә алачак. Совет әдәбиятының һәрбер саны теткәләнеп беткәнче укыла, кулдан кулга күчә. Тылдан бик кадерле бүләк төсендә фронтка юнәлә. Хәрби частьләрдән махсус соратып алалар. Кичектерми, фәлән саннарын җибәрегез дип тәләп итәләр. Совет әдәбияты журналы сугыш елларында халыкның юлдашы, сердәше, юанышы һәм куанышы булды. Журналның төп авторлары фронтка китә. Алар Габдрахман Әбсәләмов, Ибрахим Гази, Хатип Госман, Әхмәт Ерикәй, Шәйхи Маннур, Сибгат Хаким, Муса Җәлил һәм башкалар. Татарча язу танучы һәм бу дәфтәрне укучы дуска. Моны язды татарның билгеле шагыйре Муса Җәлил. Аның тарихы булай. Ул 1906 елда туган. Квартира Казанда һәм Мәскәүдә. Илдә иң зур шагыйрьләрдән санала. 1942 елны сугышка килде һәм әсир төште. Әсирлектә күп азаплар чигеп, 40 үлемнән калып ахырында Берлинга китерелде. Берлинда сәяси яшерен оешмада катнашуда, совет пропагандасы таратуда гаепләнеп кулга алынды, төрмәгә ябылды. Бәлки, аны үлем җәзасына хөкем итәрләр. Ул үләр. Ә аның әсирлектә һәм тоткынлыкта язган 115 шигыре бар. Ул шулар өчен кайгыра. Шуның өчен 115-нең 60-ын гына булса да күчереп калдырырга тырышты. Әгәр бу китап кулына төшсә, шигырьләрне яхшылап, диккать белән акка күчер, сакла. Һәм сугыштан соң Казанга хәбәр итеп үлгән татар халык шагыйренең шигырьләре итеп дөньяга чыгар. Минем васиятем шул. Муса Җәлил, 1943 ел, декабрь. Илгә кайткач, урның түрдә булыр, яшь балалар алыр уратып, кайгы сине хәзер кыерсытса, шатлык назлар, җиңү юатыр. Син сөйләрсең җанлы әкият итеп, безнең авыр яшерен көрәшне. Бу әкияттә күпме ялкын барын, зирәк яшьләр әллә күрмәсме? Без әйтербез, безгә кирәк түгел, мактау, бүләк, чәчәк бәйләме. Иң зур бүләк безгә барыбызга да илнең уртак җиңү бәйрәме. Өйгә кайткач тагын кунак йөришербез әүвәлгечә без. Бер ичмасам утырып, үз илебезнең араксын, кымызын эчәрбез. Килер ул көн дускай, тик борчылма, бары өметең сүнә күрмәсен. Алыштырыр тиздән Казан Кремле, шакшы мырман төрмәсен. Бәйрәм булыр дускай. Бу бәйрәмгә безнең дә бик тулы хакыбыз, иң данлысы керсез һәм нык килеш. Кайтты илгә изге антыбыз. Матур
Amine hem Azam Kerimovlar. Иң аялышы, шундый дәһшәтле елларда да тышкы дошман белән көрәшүдән генә канәгатьләнмичә, эчке дошманны эзләүдә дәвам итә. Әле 1940 елда ук Нәкый Исәнбәт тырышлыгы белән Совет әдәбиятында данлыклы Идегәй дастаны дөнья күрә. Әсәр татар халкының шанлы тарихына, аның рухи хәзинәләре байлыгына, гүзәллегенә мәдхия булып яңгырый. Мондый әрсезлекне, баш-баштаклыкны әлбәттә Совет хакимияте күтәрә алмый. 1944 елның 9 августында партияның үзәк комитеты махсус карар чыгара. Анда татар зыялылары милләтчелектә, алтын урда чорын идеаллаштыруда, ханнар, феодаллар эпосын популярлаштыруда һәм бизәк күрсәтүдә гаепләнә. Татар обкомына республика тарихын җитешсезлекләрдән арындырып, дөрес итеп язып чыгарга күрсәтмә бирелә. Аеруча татар, урыс һәм башка халыкларның бергәләп илбасарларга, царизмга каршы көрәшенә, Татариянең Совет чорында чәчәк атуына басым ясарга тәкъдим ителә. Бу карар төрки татар тарихи мәдәни мирасын өйрәнүгә балта чаба билгеле, аны рәсми идеология кысаларына куып кертә. Әмма Идегәй дастаны Совет әдәбияты журналы аша бөтен дөньяга таралып өлгергән була инде.
Әнкәй. 60-нчы еллар илдә җепшеклек тантанасы. Бөек җиңү шатлыгының көче сүрелмәгән әле. Һәркемдә күңел күтәренкелеге киләчәк тормышның һичшиксез матуррак, ямьлерәк, иреклерәк булачагына ихлас ышану. Ил яңара, үсә, төзекләндерелә, кеше галәмне яулый. Сәяси золым корбаннарының исеме триумф белән яңадан илгә кайта. Һәм шушы шау-шу эйфория арасында 1965 елның май санында Совет әдәбиятында күләме ягыннан бик кечкенә, әмма эчтәлеге ягыннан гаять зур бер игълан бастырыла. Хөрмәтле иптәшләр, 1965 елның июль саныннан Совет әдәбияты журналы Казан утлары исеме белән чыга башлаячак. Редакция. Казан утлары. Ниндидер серле яктылык, җылылык бар бу исемдә. Ут исеме кергәнгә генә түгелдер инде ул. Анысы өчен дә бу ихтимал, чөнки инде кичә безнең башында ук исеменә күрә җисеме дип искәрткән идек бит. Әдәбият тарихында өр-яңа чор башлана. Жаныңның ваклыгын сылтама заманга. Куркырга, үркергә, жай бар ул һаманда. Ә бит бар кешеләр шәхесен ватмаган, хаклыкны саклаган, вөҗданны сатмаган. Әйткәннәр, тарихтан түгелсәм түгеләм, изелсәм изеләм, әмма дә бөгелмәм. Үзләре сеңсә дә рухлары калыккан. Әнә шулар үлеме жан өрә халыкка. Асылыңны яшереп кыланма нигенә, буыннар хәтерендә бары да шигелә. Жаныңның ваклыгын сылтама заманга. Әгәр ямьсез узса, елмаерга көч тап кеше. Бу көнең матур аеңның нәнни генә бер өлеше. Аең ямьсез узганда да елмаерга көч тап кеше. Бу аең матур елыңның нәнни генә бер өлеше. Елың ямьсез узганда да елмаерга көч тап кеше. Ел бит ул матур гомернең бик кечкенә бер өлеше. Тик гомерне ямьсез итеп уздыра күрмә син, кеше. Кыска гомер җирдән алган синең матур, зур өлешең. Бабам сөргән, гомере буе сөргән. Ул тән кабып сөргән. Буразнага ятып жан биргән, туймаганга туган җирдән. Атам сөргән, штык белән йөргән, фашистларга тиздән үлем килер дигән, танк астына кергән, туймаганга туган җирдән. Кирелеп эшлим, тир таммасын димим, кирәк булса кан да тамар миннән. Бабам бетермәгән, атам бетермәгән, буразнаны сөрәм, туймаганга туган җирдән. Вакыт җеп, мин әнә. Кадалам мин җиргә һәм күккә мин менәм. Вакыт җеп, мин әнә. Беркетәм зәңгәргә җиремнең карасын. Аякка җир буйлап, ә башка күк буйлап, барасы, барасы. Вакыт җеп, мин әнә. Бер төшәм, бер менәм, иләрне, юлларны, урамны, урманны, барысын да мәңгегә мин җиргә беркетәм. Шул минем тегешем, чигешем шул минем. Җентекләп карасын, вакыт җеп, син әнә. Кичә җем-җем көлгән гөлләр
башын иген бүгін таңда. Башка гүлләр үсә хәзер, башка кызлар бии тауда. Миләүшәләр сөйәйдем, бүгін алда резидалар. Тауда һаман кызлар бии, яшьлек белән кочаклашып, таңга кадәр бии алар. Үзгәрәме шулай кеше? Ошо иде миңа зәңгәр, хәзер нинди төскә башыйк, бии алмыйм таңга кадәр. Кишен карайды бу чәч, кырау төште әллә таңда. Яшьлек үтә, ләкин анда яшь гөлләрне кочып, япь-яшь кызлар мәңге биер тауда. Кадерле дуслар, сәхнәдә кичәбезнең күрке Казан нуры ансамбле уйный. Ансамбльнең сәнгать җитәкчесе, Татарстанның халык артисты Рәсим Ильясов. Солистлар Булат Исмәтов һәм Рамазан Гыйлятуллин. Orkestrning sanglar ijrochisi Qozog'iston Respublikasining xalq artisti Rasim Ilyasov, solistlar Bulat Ismatov ham Ramazan G'iyatulli.
Татарстанның атказан артисті Селина Зайденкинова. Атакада онда байтақ, аның есімдері байтақ дейді. Шолық бір журнал енді онда қойды. Совет әдәбияты, советтар уақытында совет әдәбияты болды. Мағынасызырақ енді ол емес, совет әдәбияты қазақ акырабет енді, қырғызда акырабет, конкретизация жоқ. Ой сұрақта. Ләкин біз енді жазушы бүгінгі классик жазушыларының әсерлері білән совет әдәбиетінде таныша башладық. Шайх Иманзурлар, классиклардың бүтінсін біз совет әдәбиетінде танып білейік. Біз ишікні ашып қақып қалдырып, Ғұмардан шерифлер ішрегенде жазушылар союзында қозанлықларында. Ишікні ашырға қақып қалдырып, біз қозанлықларында хикая беруге қиын еше жүргедірек кәрдік. Qozonliqlari o'zgarmishi mumkindir deb. Lekin uni tub maqsadi xalqni o'quvdan bezdirmak. Хыялларына кушып ут киргиздик. Uşaklardan şehir başlandı. Ак тиреклер белән нигез салдык. Таудан алдык ап-ак ташларны. Шуңадырла урамнары якты, тауга кардәш биек йортлары. Тәрәзләрендә балкый сыман без кавызган учак утлары. Әлмәт, синдә кемнәр тумас? Без тудырдык сине үзебез. Нигезеңә яккан her taşına uyulup kalgan yeşlik izimiz. Şunadırla uranların yaptı, jim-jim ite tünle yurtların. Köngülde haman balkı yeli, Zeyboy'un uşaklıkları.
Özbek romanı min üstelde şulay iki haftada romanı şularını başta tanışılıp şansın. Onlar redaksiyalı kıskartaga ötegen içik. Şmette prodüktörleri dik ağır vaktaşı birisine girer. Çünkü производство романları zamanı kadrinden bilmişsiniz. Turba savaşlar, turba tolu yüzlük, cemi tarafından roman türünde kadri. Meyten bu kadar bulmayı, bir 500 kere olurma. Bu muhabbet neyin iter ki? Sıkartan bir bırakma da kıldı. Muhabbet için sıkartan da turba savaş ne kadar. Nasıl bir kullar var? Sağlığa uçak var. Eşo peki. Dümükkürü değil mi? Katkırı değil mi? Jitip kelgen olandan da şeyden senin işi şunday kabahat sözler siybenme. Yok. Yanında bir jitip kelgen oğlu. Hayrettin ağayına yarı kişiye de sanamasın. Oğlu Züfer yanında. Yok. Suğungenni işitkeni var Hayrettin ağayına. Dünya bolgaş soğuşkalak da ala kişi digenin. Lekin mene şap ko'ngildan korganını bu yaşap Hayrettin ağay birinci mertebe işitdi. Kimni korgayligini? Şuşu Tataristan'da Zey boyunda demli sulu yumuşak havalı yaz geldi de türelip durgan kuşular, frontaviklar, şırdaşlar eli olayğına ama bile Hayrettin ağay bek yaxşı hatırlayıp onlar bek elle unutkanlarını özleri unutkaş bala şakasını hatırlayıp tıkımları kişitte Hayrettin ağay kiramlarga tavatladı. Bugün urandağı mal tuvarını birem ihtibarına kişirdi. Kötü koydaydı. Sıyırlarını kimneki ikenligin bilirge kırıştı. Tonağaç hocaların uzalığına getirdi. Uşalakların, kim nesilinden ikenliklerin ko'nglinden şikelip barmadı. Bargan sayın, uylangan sayın, tanış hayvanlarını görgen sayın onun bıyık bilene kişki karanlık sine vardı. Yaz geldi ağlı da şıksız, joysuz bulup duyuldu. Çile bir şekilde havası tırnı kısa, dert kışını olaydı. O soğarıp Ağılga kirip payda kunarga birni aptıragan bu şekilde sıyır sarıklarga selam birer kuman ortasından vardı. Koy bir yurt koşuna tuttanıp yılanıp durdu. Kimiydi sırayla buların babaları? Şeyhettin soldatını kılar bit bular. Emine buları kılıy sefernikiler. Burunları cennette bular kursun. Yamanatları ilge duralmadı. Esirler şuluk. Puf da puf baydalar, göz jilinleri yak şeypala. Geceler bizimdeki mutlulukta elikişe. Kişiler kıskağına vakit dışında üzgerdiler koydu. Mine bu
yurttagılar davran işeler. Biz indi bütünlüğü yok. Uramda çıkarda Bedrefe yok, orakını şımırı. Kurşisi bütünlüğü kolukta bulmağını buldurdu saban tuyunda soğuşup. Birisi 3 yılga türmege oturdu, birisi poliste yatar. Vodopravod suva yuqori chiqabilib chekolmasa-da, oraqi. Yoz keldi, yurtlarının her birisine yazgı taşqın kebib urg'ilab og'ib kirar. Bir nindi tutqarliq yo'q shuna. Bir qo'ydada. Giranlarga barib jetkanda naq o'q ko'z beylana boshlagan edi. Artisti İltizar Muhammed Galiyev. Сразу я открыл, не говорили, я не убрал потом. Не говорили просто. Сзади просто там сигнал теряется, я поэтому убираю. Как закончил, сразу надо было открыть. Я посмотрел, что ведущий не говорит долгое время. Я уже готов слезть. Между 50 рублей, ребят, давайте.
холкын, характерін чағылдырған, һәм бигрәк тә аның әдәбиятының үсеш дәрәҗәсен күрсәткән, сыйфат дәрәҗәсен күрсәткән әсәрләр Казан утларында башланды. Һәм Казан утлары буенча шуннан да безнең татар халкын танып була. Казан утлары татарның бөтен тормышын һәм әдәби күзлектән карап бәяләүче булган. Казан утлары шуннан да безнең визит карточкасы һәм аны хәзерге вакытта бигрәк тә телләрне саклау, мәгарифне, мәгърифәтне үстерү өчен көрәш заманында Казан утлары алып барган татар теленең сафлыгы өчен көрәш. Аның теге камиллеге өчен көрәшнең үзәгендә дә Казан утлары бар. Менә кайсы гына әйткән алма, менә шул әйтик әдәбиятның үсешенә, прозасын, шигърият, драматургиясын. Яисә менә шул сәяси мәсьәләләрне алма, тәнкыйть үсешен, әдәбият гыйлем үсешен алма, барысы да Казан утларына килеп керәләр. Һәм Казан утлары монда шуннан да визит карточкасы буларак бул аларга юнәлеш бирә. 90-нчы еллар татар милләтенең көлдән күтәрелгән феникс шикелле канат кагарга алгысынган, күккә, биеккә омтылган вакыты. Халык үз хукукларын даулап урамнарга ташый. Аның җан авазы уран булып бөтен Россияны дер селкедә. Дәүләт, милләт, тел. Казан утлары да әдәбият шикләренә генә сыешмыйча, татар тормыш көнкүрешен тулаем кылачлый башлый. Милли мәнфәгатьләр турында ачыктан-ачык сөйләшү мәйданына әверелә. Мәйданнарның исә кызган табага киң көннәр. Башкайы киселгән нәселем агачы, тамырдан таралып дөньяга җәелгән. Яшәргә, азатлык алмыйча кузгалып китү юк быелгы җәйннән. Җәелгән җирмә үлемсез агачым, йилмәс имнәре биеккә үрләгән. Яшәргә, яшәүләр кешегә мең кабат газаплы булса да үлемнән. Кыл булып калганчы, каныбыз дөрләсен, сүнмәсен, ант итик ватанчы. Я бозылы йортыма азатлык яуларбыз, я янып бетәрбез кыл булып калганчы. Илемә багышлап, үземне, ачлыкта утырам шул газиз нигездә. Яшәүне сөйгән мин, сөягем белән ил, иреккә илтүче юлларны тигезлә. Кайыкларны кичә хәлдән тайды, сусады. Юл sıрадык шишмәләрдән, юл күрсәтте Сусани. Эзләп киттек шишмәләрне тапмадык. Дәврләр куйган капкынга кемнәр генә капмадык та, кемнәр генә капмадык. Капкында да Тәңре хакын, Алла хакын хаклады. Без дә чыгарбыз хак юлга, гасырларны кичәрбез. Ирек дигән шишмәләрнең ятып суын эчәрбез. Без дә чыгарбыз хак юлга. Юллар уң булсын. Амин. Каршыда 7 юл чаты. Юл чатында Сусани. Килбәте шул искечә, нияте бәлки үзгә. Белмибез, әллә адашкан, әллә юл сайлый безгә. Ташлар басты безне. 5 гасыр ташлардан изелсәң, таш күзеннән жандай шәшрәп чыгып, әйтү ләззәт икән. Без исән, җимертелгән шәһри Казан сыман, атылырга рәткә тезелсәң, җәһәннәмнән кабат күтәрелеп, әйтү ләззәт икән. Без исән.
Bizni talab, alır bayımadı. Hayır suraşalar, sen kursen. Biz haman bay. Çünkü tandan durup, milletimiz işli. Biz isen. Biz isen. Biz isen. Татарстан Республикасының халық артисті Зейнеп Торпетдинова. İstediklerinde yaşayabilmeyin. Şu yıl dağılımında şunun arasında bizim edebi proses, edebi var jurnallardayken düşündüm. Hatta bütünde jüri yazılarını bile reisi olmuşlarken vakitte özümüzge Kore'de var 8 yaşlarında, 8 yaşlarında
Umuman alganda әдәби процессны анализлап, аның үсеш юнәлешләрен билгеләп, үзебезгә күрә эшләгән идек. Ләкин чын әдәби процессны журналларда бар икән. Бүгенге көндә журналда яшьләргә урын бик күп бирелә. Без дә шулай башлаган идек, ләкин бездә инде теге һәр кешенең үз урыны бар дигән шикелле, бездә инде беренчелекләр журналлар шәйлек без бар инде халык язучылары, халык шагыйрьләре белән. Менә хәзер ачалар инде яшьләрне. Бик күңелле бер хәтләр укыйм. Менә шундый зур безнең олы хәзинәбез бар. Казанларда башлап ничә җырлар язылган казанлыклары. Хәзер инде исемен дә үзгәртергә кирәкми, төсен дә үзгәртергә кирәкми, ләкин эшен үзгәртергә кирәк. Эшен үзгәртергә кирәк, эшен нәмә итәчә, бу икәнне шулай үзенә ошын үзгәртә башлады. Ләкин традициясе кала. Bizdə татар әдәбиятын укып үстек инде. Фатих Әмирхан юк, Кәрим Кичурин юк, Фәтхи Бурнаш, Мәхмүд Галәү, Валибҗан Ибраһимовлар да юк. Тукайны да буржуаз демократ дип тибеп кенә үтәбез дип яза хатларының берсендә Фаяз Гыйләҗев. Әгәр үз заманында миңа остазлар кирәк чакта әйтик Гаяз Исхакыйны укып, белеп, сөеп яшәсәм, минем уфугым киңрәк булмас идемени дип тә өсти ул. Шөкер, Орхон Енисей язмаларыннан башлап, хәзергә кадәр татар һәм дөнья әдәбиятын белгән, таныган, алардан өйрәнгән, үткер каләмле яңа буын үсеп, ныгып җитте. Бүген алар сәхнә тота. Лилия Гыйбадуллина һәм Фәнил Гыйләҗев. Гасырлардан гасырларга үрелеп күчә, үкшәсенә баса-баса замананың ак кагазгә тамга төшә. Хәтер күчә. Ягыламын, яраламын, тараламын. Ор мәйданга, орынсыннар уланлары, арыш булган, агыш булган, арыш уңган. Үзәгеннән умырылып туган җирнең илгә үрләп, йөрәкләрдә ялкын туган. Калынган да шәрбәтләнеп ышкын-ышкан. Мен учакта ут биегән бөтерелеп, ут сагында кизү торган ару ирләр нигезендә янар утның котын белеп. Төн кергәндә кизү торган керфек какмый, сүз маясын, ут шәясен ватмый, сатмый. Ут бәясе, киләчәк һәм хәтер хакы. Утлар якты, утлар балкыр, мәңге бакый. Урын салсам, мәйданларга урынып очар сүзен булсын. Сүзен уңсын үз юлыннан. Бу җирләрдә күпме улыш, арыш булган. Бу җирләрдә күпме икмәк, арыш уңган. Моң сарыла, ут салына күңелләргә, сулышыннан көнгә җылы, илгә җылы. Кешелекнең иң борынгы моң яткәре, учакларның шартлап төрләр кыргый җыры. Нигезендә туган илдә ут сүнмәсен. Ут үрләсен ялкын булып килер көнгә. Казаннарны кайнатыр ул, кайнатыр ул. Үрсәләнеп йылый-йылый утлар көлә. Моңга тулып, гасырларны кичә-кичә татар сүзе сиңа килеп туктады да. Мәңгедерләр, данлы гомер юрыйм бүген. Якты утлар, Казан утларына. Нинди генә җәүһәр булсалар да, кырлы, эре алмаз. Чордан чорга күчеп, утлар кичкән сүзләр телсезләргә ирешә алмас. Милләтемнең күксезлегеннән дә яманрак сук байлыгы телнең. Татар белән татар үз телендә аңлашмаса, аңлашырсың. Кем?
Утлар, сулар кишкен құдіретлі сөз. Исән әлі, бізнің менен тілде сөз ағыла қалам ұшларынан, сөз қиыла қалам ұшларынан ақ қағазға болып Cümlelerden fikir, suret tuğa, jırlar tuğa, edebiyat tuğa. Ütkenleri şadlı, garli, zarlı, kileşegi, şanlı, erinin şuna. Sürüm aşa, kuyu tuman aşa, abaylamak bulam ümidimni. Kazanımda hissi utlar balkıy, şiiri utlar. Demek ümitleri yansın lavul balkı, yol kursetip, yaptırtsınla yolun. Milletimnin kazan utlarının yaktı nuru ilham dolu saf edebi dilim. William Zaruni hem Feni Village. Yazı sızı bilen meşgilgen halı arasında jır sözden, üzere şayalı gülüden, hatta ussal edip şimmetti balıdan başka bulmayın. Kazanlıkları jurnalı andı mezek hallerini uyumda eşyanı birge diyen sahifege tirket bana. Yine şularının bir nişesini isketçini geldi. Eytik günlerden bir günlü prozaiklar, İkisi de Kazanlıkları jurnalında işlep gitken Marcel Galiyev bilen Kamil Karimov uçraşa. Eyinde taşbaka sıraysan iken dep söyleyler. İsemen işep koştığız, dep kızıksın ayken Marcel Galiyev. Alanın 300 yıl yaşayısı var. İsem koşarga aşak mıyız diyen Kamil Karimov. Tufan Minnullin tıyılmadan söyleyken. Şair kişinin canında, eşinde yara bulurga bilir. Ul her vakit oğurtup durga bilir. Mine şol şağındağına ol, heybet şair bulala. Şifahanede televizor karab yatkan Robert Minnullin bu sözlerini işitkeş süyünüp koyar. Hey, minde de bir boş kazanı yazması taptılar. Mine şimpas tayanına uğurtup dura. Dibet minde eybet şair bulan. Şulay günlerden bir günü Gerey Rahim'e Yazıcılar Birliği'nden bir nefis kavuşlu bir kız şaldırata. Gerey abay, isenler misiniz? Şimdi bilgenizce Bratmadan Kamal Tiyatro'nda o tatlı yazıcımızın zor jubiley kişisi bulan. Bu günü örnekli yazıcılarımızdan Robert Minnullin, Rinat Haris, Recep Bataş, Raul Fayzullin, Resil Valiyev, Batullah, Marcel Galiyev, olup jubilerimizde kutlarga kile olmuyorlar iken. Şuna göre bütün halkımız yaratkan edibimizni hep bir ülken yazışı kutlarga tiyiriş bitindi geliyor. Şuna göre sizni tiyatro sahnesinden jubilerimizni kutlavımızını ütenip soruyuz. Yerdayısın jubiley diyen günde Gerey Rahim'e Yazıcılar Birliği'nden yağalan nefis tavuşlu kız şaldırata. Gerey abi senler misiniz? İrtege kişide Rinat Haris, Robert Minnullin, Recep Bataş, Raul Fayzullin, Resil Valiyev, Batullah, Marcel Galiyev jubilerimizni kutlarga vakit tapıp kil alalar iken. Şuna göre kişeni susmau maksatından sizge sahneye çıkıp durmasanız ayarayım.
Yanar деген Гәрәй аға. Үзгә юлы Нур Әхмәдиев белән Разил Вәлиев очраша. Ни хәлләрдә Нур тугандый, Разил Вәлиев. Исән сау гына авырып йөрим ди Нур Әхмәдиев. Разил Вәлиев көлеп җибәрә. Булай ару гына күренәсең? Шулаймы ди Нур Әхмәдиев. Дөресен әйтмәсә дә депутат кешегә килешә шул. Үзең ни хәлләрдәсең? Әйбәт кенә авырып алган чакларда була. Бу яшьтә бер авыруы да булмаган кеше сәламәт түгел инде ул дип әйткән Нур Әхмәдиев. Сайлаулар чоры якынлашуга Разил Вәлиев һәр вакыт авылдашы, классташы, дусты Алмаз Хәмзинга шалтырады. Халык белән очрашуларга йөрер өчен. Шулай менә халыкны җыям дисәң, Алмаз Хәмзиннән да кулай юк бит. Үзе җырлый, үзе көлә, үзе көлдерә, үзе бий дигәндәй. Шулай итеп, авыллар буенча йөриләр булар. Разил Вәлиев сайлау алды программасы белән таныштыра, Алмаз Хәмзин концерт куя. Рәхәтләнә инде авыл халкы. Саубуллашу вакыт җиткәч, Алмаз Хәмзин шулай итеп, улуг язучыбыз, шагыйребез Разил Вәлиевне сайларсыз дип ышанып калам. Әби апалар аптырашта кала. Бәгәш, 2 сәгать буе тырышып җырладым, биедем. Biz bir депутатлыкка сине сайлыйсыз дип торабыз. 90-нчы еллар уртасында Батулла Гамбург шәһәренә барып, йөрәгенә берничә операция ясатырга мәҗбүр була. 4 тамыры алыштырыла моның. Аорта клапаны киселеп, тимер протез куела. Катлаулы сәфәреннән исән-сау әйләнеп кайткач, Батулла янәдән каләменә үрелеп ала. Һәм бераздан тагын хастаханәгә кирип ята. Менә бер заман палат ишеге төбендә Зиннур Мансуров күренә. Хәлеңне белергә килдем. Инде авырый күрмә, ди гадәти сүзләр белән. Аттай эшләргә язсың сиңа. Син халыкка кирәк. Шуннан чынлап сорыйм. Ну, ничек соң? Батулла өстендәге халатын 2 як кашып җибәрә. Тегендә буйдан буйга тегелгән тоташ кызыл җөйләр генә. Бала чактары кан яки җәрәхәтне күтәрә алмаган Зиннур Мансуров агарынып Батулланың аяк очларына ала. Тоже миңа хәл белүче. Һәм беләкләренә ябыштырылган системаны төбе тамырыннан җылкып ташлый да табиб эзләп чаба. Хәлсезләнгән шагыйрьгә укол кадыйлар. Әле шуннан соң да ул 1 сәгать Батулланың караватында хәл җыеп ята. Хәл белүче. Рәт кергәч, инде гаяр гаепле кыяфәттә саубуллашырга җыена. Ямаулы йөрәкле Батулланың кыр тавышы аны ишектән узатып кала. Инде авырый күрмә. Аттай эшләргә язсын. Син халыкка кирәк. Камал театрында Батулланың сөйгән ярым ятка кала дигән җырлы биюле комедиясе куела. Халык тамашаны алкышлап каршыла. Спектакльгә Илһам Шакиров та килә. Менә Батулла белән сөйләшкәндә Илһам Шакиров: "Эй, җанкәм, Диләфрүз кебек озын гомерле булачак буласың. Безнең халыкка шундый шырлый бер нәрсә ошый бит инде бу." Җырлап, көлеп, елмаеп яши. Исән-сау булыйк. Казанлыклар, аттай эшләргә язсын сезгә. Сез халыкка кирәк. Канал театры артисты, Birinci Respublika bilen Tatar Sözü Beygisi Uğriyatı Fennur Muhammadjanov. Muhterem cemaat, Kazanlıklarının bugünkü hizmetkarları 100 yıllık balkışını söndürmüşe, Tatar yurtlarına
Zatlışı fidakar zatlar. Олар белән дә танышып узыйлар. Игътибар экранга. Ozan otlarında her vakit görünükli şahıslar, ihlas көңілді kişiler, profesyonel hizmetkarlar işleri. Bugünkü redaksiyada halkımızga ihlastan hizmet etip maksatın koyup, ana tilimizni saqlaw, yaşak buğunlarga tapşırу niyeti bilen işli, yaşı. Menalar, jurnalın baş muharriri Rüstem Galioğlu, filologiya fanları kandidatı Musa Celil Premiyası laureatı, baş muharrir o'rinbosari Vakif Nuriyev, Qozog'istonda qazonan madaniyat xizmatkari Abdullayev ismidagi adabiy premiya laureati, Rafiz Qurban, proza bo'lim muharriri, Qozog'istonda qazonan san'at intelektuali Shayxi Mamnur ham Abdullayev ismidagi premiyalar laureati, Landish Abudarova, jurnalning javob katibi, bugungi kunda aktiv ijod etuvchi prozai Şanil G'aylajev, şiiriyat bo'limi muharriri, Tatariston Yozuvchilar birligi a'zosi, Liliya G'ataulina, muharrir korrektor, Tataristonda qozongan matbuot hammasi bilan kommunikatsiyalar xizmatkari, Eleonora Shamaliyeva, jurnalning mizanishi uchun javob beruvchi Pyotr G'atauchi, Juliya Salahova, ofis menejer, jurnalning barliq rasmiy qog'ozlari onun qo'l-ostida, Alina Habibullina, jurnalning asaman bilgichi, video proyektlarning kuratori, Noil Qodirov, mashina yuritishi, Xalqlar yozuvchilarining eng yaxshi asarlari, adabiy tadqiq, fan, san'at turida maqolalarni to'plagan Qozon nuqlari jurnali oy sayin Rossiyaning 30lar subagidagi to'g'riliqli o'quvchilarına xabar berishadi. So'nggi yillarda redaksiyaning ishchanligi shokitga yetishdi. Tatmedia aksionerlar jamiyati yordami bilan oy sayin kesa kitoblari chiqariladi. Tatar tilini saqlash ham o'stiruv masalalari komissiyasi bilan birlikda yangi adabiy konkurslar uyushtiriladi. İnternet shillarida aktiv ish olib boriladi. Biz her vaqt xizmatdoshlarimizning, yetakchilarimizning жылы münasebeten, ihtibarın hem ihtiramın deyip yaşayız redaksiya xizmatkarlari. Qozonliqlari boy tarixli, bek zo'r mirosli jurnalimiz bo'lib turadi. Bunda har vaqt zo'r nıq talabli kuchli kollektiv ishlaydi. Aniq avtorlari xalqimizni dunyoga tanitgan kishilar. Buning siri redaksiyaning har vaqt yangilikqa oshib degan fikrni ham xalqqa, o'quvchilarga yetkazib beradi. Ham kelajakda da jurnalning o'quvchilari bo'lar deb o'ylayman. Chunki u xalqcham bo'lib qoladi har vaqt. Ham mana жаңа usullarni qo'rqmaycha shunday qiladi. Jurnalimizni, kollektivni bu motor bayramimiz bilan kelajakda da shu zo'r o'quvchilar kelib qoladi. Ham qozonishlar bo'lib tursin, avtorlar uchun qo'shlar javob tursin qoladi. Qozonliqlari bizim tatmiyatning eng muhim, eng tub jurnalimiz. Agarda qozonliqlar bo'lmasa, bizning bugungi adabiyotimiz da bo'lmas edi. Bu bizning ukkanimiz ham kelajagimiz. Edebiyat alimi Daniel Zahidullin'in sözleri bilen aytganda, Qozonliqlari Tatar medeniyetining asıl taşı o. Jurnal kelajakda da Tatarning milliy yashayishidan ayrilmaycha, onun ruhiy madaniy turmushini uyushtiruv, xalqimizni axloqiy estetik ruhiy tarbiyalash kabi burchlarini to'g'ri qolar deb ishonamiz. Baş sağlasın.
başlanğan beylen gişemiz devam. Gişenin sınayakta Rüzel Muhammedşin, rejissörü Ramil Garayev, Oluk barışçılar Ayzile Batırxanova, İdil Kıyama, Qozan utlары Nurların Şeşin